Исәнмесез, нәни рәссамнарым. Бүген без шуашларның милли бәйрәме Ака туйны ясыйбыз. Әйдә тизрәк кулыңа кәгазь бите, төсле карандашлар һәм кара фломастерны ал. Кара фломастер инде эшкә дә кереште. Ул шуаш кызының битен ясый. Ул бүген бик матур киемнәрдән булачак. Ник дисәгез, ул Ака туй бәйрәменә бара. Сулукайыбызның кулында хуш исле бодай ипие. Аның тәмлелеге. Әйдә без дә бәйрәмгә барыйк һәм шуашларның язгы йолаларын күреп кайтыйк. Без ясый торган ипи туйларга пешерелә торган икмәккә охшаган, чыннан да Ака туй сүзе җир һәм сука туе дип тәрҗемә ителә. Ипине гадәттә шуашларның милли бизәкле тастымалына куеп бирәләр. Ипидән тыш Ака туйда сыр һәм буялган йомыркалар белән дә сыйлыйлар. Кызык икән, бәйрәм сые әзер. Димәк, шуаш кызының киемен ясар чак җитте. Кызның башы турысыннан ике якта да икешәр сыздык. Булар киң күлмәк ишендәге куллар булыр. Хәзер сурбан дип аталган милли баш киемен ясыйбыз. Аны бар кияүгә чыккан хатыннар гына кигән. Сурбанны шигелгән узын ак тукымадан теккәннәр. Шуаш хатын кызларының күлмәге һәр вакыт аяк тубыкларына кадәр җитә торган булган һәм аны бел турысыннан шигелгән алъяпкыч белән буып куйганнар. Аякларына шуаштар гадәттә чабата кигән, ә без сулуыбызга уңайлы күн итекләр кидертербез. Бәйрәм булгач, бәйрәмчә булсын әле. Бигрәк матур. Ул кайда басып торасың? Әлбәттә язгы басуда. Димәк, аның тирәли матур чәчәкләр дә ясарга кирәк була. Кызның битенә күзләр, борын һәм авыз да ясап куярбыз, ә күктә безгә кояш ялмайыр. Аннары шуаш кызының киеменә шигелгән бизәкләр ясарга онытма. Бу ромплар, гади сызыклар яки өчпочмакка охшаган фигурлар да булырга мөмкин. Тантаналы мизгел килеп җитте. Рәсемебезне хәзер буй башлыйбыз. Төсле карандашлар, әйдәгез. Ипекәйне һәм кояшны сары, ә кызның битен ачык кызгылт сары төскә буягыз. Ака туйны ничек бәйрәм итәләр соң? Аны табан кырып гаилә белән өйдә дә, урамда да үткәргәннәр. Урамда төрле ярышлар да оештырганнар. Ярышлар алдыннан авыл буйлап ат катланган бер егет узган. Ул ярышта җиңүчеләр өчен бүләкләр һәм күчтәнәчләр җыйган. Аның артыннан кулга тоткан егетләр барган. Бу кулгага кызлар шигелгән кулъяулыклар һәм сөлгеләр бәйләгән. Аларны да ярышларда җиңүчеләргә бүләк иткәннәр. Кызыл карандаш белән шуаш кызының алъяпкычындагы бизәкләрне һәм сурбанны буйыбыз. Итеген дә онытмыйбыз. Бизәкләрне тулысынча буяп бетермәгез. Кызгылт сары карандашка да урын калдырыгыз. Афәрин. Мондый күлмәктән мәҗлескә дә, кеше арасына да чыгарга була. Шушу карандаш белән ипине дә матур төскә кертәбез. Аннан болындагы кайбер чәчәкләрне дә буярбыз. Менә шулай. Ә син дустымаларны үзең теләгән төскә буй аласың. Сурбанның тукымасын зәңгәр карандаш белән буя. Менә шулай. Минем кебек эшлә. Ака туйдагы иң кызыклы һәм күңелле нәрсә ул ат чабышы. Бәйрәмгә атларны берничә атнадан алдан әзерләгәннәр. Аларны чаптырганнар, яхшылап ашатканнар. Ә чабышка чыгар алдыннан ялларына төрле төсле тасмалар үргәннәр. Ахырдан карандашны каты басмый гына күлмәк һәм ипи астындагы тастымалны зәңгәргә буйыбыз. Соңрак бәйрәм узачак болынны һәм чәчәкләрнең яфракларын яшел төскә кертербез. Менә шулай. Яфракларны да буярга онытма. Булды. Ака туй рәсеме әзер. Ярый дустым. Сау бул. Күрешербез. Хуш-хуш.